Tarihi Vatan sahifesinde inanırsız. Бірінші мой майданы Қозанның тарихи өзегінде Уахитов районында Қозан керменінің күншығыш дивары яғында орнашқан истәлікле орын. Шәһәрнең иң бұрынғы һәм мөһим майданнарының бірсі. Элекке есімнәрі Иван майданы, Спас майданы, Александр II майданы. Қозан ханлығы шырында шәһәрнең үзәк сәүдә мәйданы булып хезмәт иткән. 1552 елда Қозанны Яуыз Иван басып алгач, әлеге мәйдан Кирмәннең Спас капкасы исеме белән Спас мәйданы дип аталып йөртелә. В 16-й гасыр ортасында Иоанн Предтеченский монастыре түзілгеш мәйдан Иван мәйданы исемен ала. Янашеде сәудегерләрнең яклаушысы булган мөгжиза тудырушы Никола хөрмәтенә таштан кунак йорты чиркәүе төзелә. Спас манарасына терәп кызыл, кара төстәге хәрби чиркәү дә корылган була. Совет хакимияте фәрмәне белән чиркәү җимертелгәч, аның урынын ТСРның 10 еллыгына багышлаган корылма ала. В 17-й гасырда мәйданда таштан кунак йорты хәзерге Татарстан Республикасы Милли музейы корыла. Мәйдан тирәли таможня сәүдәгәрләрнең йортлары һәм кибетләре тезелеп китә. 1895 елның 30 августында Спас манарасы каршында Александр II-гә һәйкәл ачыла. Мәйданда аның исеме белән аталып йөртелә башлый. Һәйкәл 1918 елда Совет хакимияте тарафыннан җимертелә. Мәйданга хәзерге 1 май мәйданы атамасы да шул ук елны бирелә. В 1920 елның 1 майында патша хайкәленнән қалған ослықта хизмет монументы урнаштырыла. Соңырақ аның урынында Ленин, Сталинға да хайкәлләр була. 1966 елның ноябрендә мәйданда Советлар Бірлігі қохарманы шағыр Муса Жәлилге хайкәл һәм Құрмаш түркімінде қатнашқан жәлилшілерге барельеф ашыла.